Хөрмәтле Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миниханов, хөрмәтле Татарстан халкы, сезне Татарстан Республикасы көне белән чын күңелдән Сахалин кем Курил утравынан котлыйбыз. Татарстаныбыз кояш кебек балкып торсын. Бик зур рәхмәт сезгә халкым. Тырыш халык яши Татарстаныбызда. Тыныч күкләр булсын, аяз көннәр. Шулай бергә-бергә, бергәләшеп яшик. Җиңү тизрәк килсен иде безнең Россия халкына. Рәхмәт сезгә халкым.